сәнгатьте, хөрмәтле минем яраткан туган телевизор каналының сезләр дип кая тапшыруын тамашачылары. Ниһаят мин сезгә баглай иткәнчә безнең яңа ел шоу 2023 тантанасының икенче бүлегенә репортажы сезгә әзерләргә кириштем, дуслар. Шулай бер кызу, бик күңелле, бик рәхәт булачак. Бергәләп, дусларым, бу матур мохиткә киттек. Эфир, ничек булды сиңа бүгенге чыгышың үзеңә? Исемнәрме сез сомусыз? Килеп чыккан яңа ел дәреннәр мәсенә мощный зал, мощный поддерживает, прям вот килеп чыгу белән күтәреп алдылар, шу хатны, ялкын шу хатны бер рәхәт. Прям рәхмәт сезгә. Мондый зур сәхнәләрдән ничәнче тапкыр чыгыш ясыйсың? Мондый зур залның икенчегә чыгыш ясам. Или икенчегә, өченчегә мо? Өченчегә, по-моему, дөрес булса. Ә менә син үзең тамашачыларга чыгышың белән нәрсә бүләк итәм дип уйлыйсың? Мен өзімнің энергиямды, өзімнің көңілімді, өзімнің ерларымды бітіріп, өзімді берем халық түшкеме. Һәм буламы тамашачыларан жауаплы ниндер алқышлар алмаған шығышларын? Йок, бүтә жердәлә алқышлап, күтәреп алдылар. Шуңа рәхмәт. Келесі 2023 елға нинди планнар бар яши екен эфир? Зур сәхнәләрне елларға иде, Алла берсә. Амин, шулай булсын. Матур шеше гүлемәсен, бүген сезгә бүләк иттеләр Рустам абый, котлыйбыз сезне. Роза сыр итеп кенә яме, кеше ишетмәсен, күрмәсен. Ә шыңгынан әйткәндә инде менә үземнең укытучы, менә шушы сәнгатькә беренче адамнарны эшләткән шу Альфира Пафаилевна бүләк итте. Ул нәкъ сезне күрергә дип килгәндер әле. Әлбәттә шулайдыр бәлки. Әмма дә ләкин менә иң яраткан укытучыларымның берсе Альфира Пафаилевнадан. Нашындай Роза бүләге. Без бик шатбыз. Розалар бик күп әйме. Әйе. Сиңа конечно килешә бит. Юк. Минем рәхмәт, рәхмәт. Сез менә әниегезгәме, тормыш иптәшегезгәме аны алып кайтыгыз, ярыймы? Әниемә алып кайтам мин, Алла берсә, әниемә бүген хәзер әниемә. Әнием янына кайтам. Менә бит инде матур күңелле хисләр, тойгылар. Ә менә үзегез сез дәвамчылар итеп менә мәктәп ачып җибәрергә, вокал дәресләре бирергә шундый теләкләрегез бармы Рөстәм абый? Сез бит искиткеч талантлы. Бик мактыйсыз инде, конечно. Киләчәктә Алла берсә, әлбәттә. Җырчы кеше үзенең менә ел иҗат юлына барып, күпмедер вакыт узгач, ул инде гомер буе сәхнәдә йөрергә бик дөрес тә түгелдер. Бар, мин инде бары тик опера җырчысы буларак кына сәхнәдә олы яшка кадәр җырлый алам. Әмма ләкин менә шундый матур эстрада концертларына инде аның һәр җырчының үз вакыты бар. Шуңа күрә киләчәктә әлбәттә шундый үземнең нәрсә белгәнемне яшьләргә калдырырга тиешмен, әлбәттә Алла бирсә. Ходай биргән гомерне белгән юк, әмма ләкин шундый хыяллар бар. Һәм аны Алла бирсә, яшьләргә үземнең булган өмет опытларымны дип әйтик инде, тәҗрибәмне җиткерергә тырышырмын Алла бирсә. Яраткан үзебезнең халык шан Халида Бабигичева әлбәттә инде. Бөтенебезнең дә күңелләрендә яшәгән күбәләк җырын гөрләтте дуслар. Залда шундый матур мөхит тантана итә, һәр бер кеше бу җырны үзенчә кабул итә, үзенчә ярата һәм инде һәр бер тамашачының күңелләрендә шундый сихри йылмаю һәм Халидә апага булган мәхәббәт хисләре. Рәхмәт Халидә апа, безнең белән бергә булганыгыз өчен. Мәң яшәгез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең кашыгызда безнең үзелеп яраткан, сагынган Татарстан Республикасының атказанган артисты Халида апа Бегичева. Иң беренче рөхсәт итегез Халида апа, сезне шушы матур яңа елларыгыз белән тәбрик итергән. Тәнегез гөл сәламәт булсын, күңелегездә гөл тынычлык булсын. Һәм инде һәр вакыт тамашачыларга шушы үзегезнең йөрәк төрләреннән чыккан җыр моңнарыгызны бүләк итергә Ходаем сезгә көч бирсен. Шундый изге теләкләр сезгә, яңа еллар белән сезне. Үзегезнең кәефләрегез ничек бүген? Ассаламу алейкум. Яраткан тамашачым, яраткан Башкортстанда яшәүче татарларым, башкортларым, кем генә булмас, барыгызны да яратам. Кәефләр әйбәт, килдек икән без монда, димәк, исән сау, сәламәт, халкым белән очрашырга Аллаһ теләм насыйп итте. Ул зур бүләк бит инде. Менә миңа кыш бабай биргән бүләк дип тә саныйм инде. 4 январь менә елның башы белән яраткан тамашачым белән булуы үзе бер бәхет.
Шулай йылына бер генә килеп китәсез Уфаларга хәзер элек ешрак ая. Ә менә шулай сирәк кенә килгәндә Халида апа сәхнәгә чыккач менә бүген дә бит инде шундый алкышлар, айма. Шундый җылы энергетика тантана итте. Сез килеп чыккач залда сәхнәдә үзегез инде хисләр кичердегез. Хисләр яшәреп тә китәсең. Хыяллар күп танда, ниятләр күп арта, шундый теләкләр бар инде алары. Әлбәттә, мин әзрәк инде хәзерге вакытта бүтәнне күбрәк уйлыймдыр. Сау-сәләмәт барып җитәргә, сау-сәләмәт йөрергә һәм дә бигрәк тә менә соңгы 13 декабрьдә Ярчалыда концерт булды. Шунда да бик яхшы хыяллар белән, ниятләр белән килгән идем. Но хәзерге вакытта бит йөри инде шул ойрызымы, ойрдыймы, да не понятно, аңлашылмый торган ковидлар, чирләр бар бит инде. Шул грипп дигәндә шуннан эләктереп килдем бит инде. Мен 20 мең, миңа менә шулсы кайтып җитеп, шушы көнне 40 градусларга хатны менеп, давлениялар, температуралар шул әйбер белән чирләп алдым инде. Аллах тәләдән берне генә сорыйм, бирсә чирләрен шифасын тапмасын диеп, шөкер Аллаһыма аяк өстенә басып, менә бүгенгесе көндә тамашачым янына килергә дә насыйп итте. Шуның өчен берче бүтән як инде. Менә бүгенге мин бик шатмын, мин Флюркен дустым, туганым дип мин аны әйтәмен. Аның янында без инде кәләшеп намазлар укыганда менә аны кычкырып кайтырга ярамый торгандыр инде. Кайтып укырга вакытым бар. Шуның өчен әйракларга йөргәндә кайтып җитеп, арып таласың бит инде. Укысың да, укысаң да бигрәк хәлдән китеп. Күренеп тора, чынлап та Халида апа, сез хәзер инде күптәннән шушы дөрес юлда, изге юлда бит инде, әйме, дингә бик бирелеп киттегез, моңа инде сезнең тормышыгыздагы вакыйгалар да әйтергәндер дип уйлыйм мин. Ә менә бүгенге концерттагы номерыгызга аеруча игътибар берип китәсе килә. Бик матур номер. Бу үзегезнең идеягыз дип уйладым мин, әйме. Әйе, Хайдар абый Бегичевнең җырының бер өлеше һәм сезнең кушылып китү бу җырның тарихы. Менә бу кайчан гына очрашырбыз. Аны бит төрлечә кабул итәргә була. Хайдар абыем җырлаган кайчан гына очрашырбыз дигән җыр менә безнең кайчан гына очрашырбыз дигән бу җир йөзендә. Без бу дөньяда кунакта гына. Димәк, очрашып яшәргә, хәлләр белешеп яшәргә, һәм дә мәңгелеккә киткәннәр белән дә шундый хыялларда яшәргә, анда да очрашырга дигән фикерләр белән. Анда очрашыр өчен бу дөньяда күбрәк изге эшләрне эшләргә, яхшы эшләрне. Без мендә күбрәк безнең дуалар, намазлар, Коръән Кәрим китаплары, уразаларыбыз, хәйер садакаларыбыз. Менә шулар да булсын иде, шуларны да онытмыйк. Шуның өчен кайчан гына очрашырбыз дигән сүз Аллаһ теләмнең бу дөньяда очраштырсын һәм дә якыннарым белән теге дөньяда да бик хыялланам. Алар белән бергә янаша буласым килә, очрашасым килә. Рәхмәт сезгә бу номерыгыз өчен. Әйе, сезнең сорауыгыз бу минем уйлаган фикерем. Шулай абыемның да тавышын тамашачыма иштерәсем килде. Беләм аны көтәләр, аны яраталар, аны тыңлыйлар. Ә менә шундый концертларда ул да бер генә куплет җырлап булса, һәр берсенең күңеленә тагында дуа булып бара бит инде ул. Без инде шул вакытта утырган җирдә онытмыйбыз бар дөньяның мәңгелеге дә безнең арабыздан киткән шундый бөек дахи җырчыларыбызның да дуга утырып укыган кебек тә бит. Менә үзенә бер карасаң концерт, икенче яктан карасаң безнең дуга бит инде ул менә. Халкымның алкышлары, биргән чәчәкләре, һәм дә минем җырлаган шул җырларым абыйма һәм дә тагын якыннарыбызга дуга булып барсын иде. Амин, амин, шулай булсын. Халида апа, үземнең дә шәхсән соравым булып яңгырасын, һәм инде бик күп тамашачылар да сезне югалттылар, сезне сагыналар, кайларда яши икән Халида хәзер, нәрсәләр белән шөгыльләнә икән, көннәрен ничек уздырам икән дип тә кайберләре кызыксынып куялар. Гомумән, бүгенге көндә кайларда? Гомеремдә дә халкымнан сирем булмады. Мин бик ачык, бик барсында сөйли торган кеше булып чыктым бу дөньяда. Бер дә яратмыймын шыктан пошыктан алдап, йылдап, һәм дә нидер уйлап чыгарып. Хәзерге вакытта мин Казанда фатир арендовать итәм, анда яшим. Гомеремдә үземнең шундый теләгем бар иде. Абыемның йөрегән юлларыннан йөреп, урамнарыннан хәзер Бейчев кайдар. Урамы да бар бит. Шулардан, шул урамнардан йөреп, һәм дә шул театрларга барып, абыемның дуслары белән зиратка хәтта бе барып. Менә хәзер җыйган чишекләрне без иншаллаһым барып зиратка абыема да коячакбыз. Ул да ярылады бит. Ул да җырлады. Аның да күңеле булсын. Менә шундый күбрәк, менә шундый минутлар була, шундый вакытлар була.
Эй, бир генә барып сөйләшеп утырыр идем, бир генә барып күрер идем дигән хәзерге вакытта зиратта инде йөрәкләрем. Менә шул хыялларым менә хәзер менә шундый бар. Шуларны ничә әйтергә дөньяга аштырырга дигән яхшы яклар бар. Казанда яшим, дусларым да күп анда, туганнарым да бар, шөкер Аллаһка. Менә сез безгә якынайгансыз, Халида апа. Менә менә бик китерез йөрәгем. Менә бик дөрес әйтәсең. Мин тагын да якынара булдым Башкирияга. Тагын да якынара булдым Уфада яшәүче дусларым янына. Алар да миңа килеп, менә китәләр, дөресен әйтәм. Минем төрле якларда, менә Бурайвада да Yes, yer bilemediler. Esen'in işim bayda da, ufada da. Bayda gana dostlarım yok. Mene çabı çıktılar bugün, bugün de. Onlar kadar yakın buldum. Min yaratam kişi ben yaşarım. Yaratam aralaşı bir yaşarım. Kaller bileşi bir yaşarım. Hem de mene hazır indeşe turganı her bir tamaşa çıma edesim kile. Tabıgız yolun, min açılıgız, söyleşip, kaller bileşi bir yaşarım. Min bir kız kadar vakit tabacak mı? Min yaratam kişilerini, yaratam halkını, sileşip, haller bileşip yaşar yaratam. Hem de neçe geti min de, benim yanımda gül, yaxşı uylar, yaxşı sözler, yaxşı hisler olacak. Şatlanıp etemin yanımda kimler buldu, hazır kurkanlar koşar indi. Kimler var, bu arası da inşallahım Allah talenin yolunda. Mene şundi ıtıraşı sileşiler, her birisini sileb bitirip bulmayı bitmanda. Bizim görgenler, Niçin şunday yolga baskan biz? Nik bine şulay biz oli biz? Alanın barsının gıdet giren ve gnesi var bit. Şan mıtırgan, şan mastay. Nice edire kimde itelmez, yok bulmaz hal deyip. Şol hatlı şunday haller var bit. Bilmi biz, bilmi biz, kolda ni gütesin. Sandarıp sınağan, sınavlar ütesin. Biz Kuday kolunda, biz Kuday kolunda. Aygül, İlmir, Ziyangir, Faruzların çıkışlarını tamamladılar. Mine basırğa da yakınına korkup duram dostlar. Qorağızlar, Aygül'nin konatı. Bunda neşe metr bu? Hayırlı kişiler birinciden. Hayırlı kişiler olsa, konat mı bu? Kıyırık mı bu? Kim bilsin degen kimi? Haman da bir türlü güne külmekler bulsun deyip tırışa tırışa. Mine şu şimdi model ekskluziv külmek kilip çıktı. Kil yakın qarak jiyem. Qorkmadın mı bu külmek bile? Qumun zahnege şıkır Aygül. Qorkmadım, lakin benim başka mağa kadar kigen kostümlerim nindidir bir türlü bir yerge mümkünlük bireydi. Bugün çıktım da, selkini bulmayken artık meydan basıp durğa turu kildi. Nerse işletesin, kubrak İlmir'ni bir yerge turu kildi bugün. İlmir'nin de bir yakası matur olsun, üstte bir yakasına jitip jitmegen mi? Jitip jitmegen de, şöyle ulaştık ulaştık da, ezerek meydan jitip jitmegen gibi kalsın hale dedik. Sizler bulup kalsın ulasın da. Konatka gitti. Şulay dostlar Ziyangirovlar da barsa da balansta, barsa da tügel dürüst bülene. Nindi umuşları bile isekizde kaldı 2022 yıl? Barsa da stabil rövüşte Allah'a şükür. Olalar uqay, hakira yürüler, piyaninaga yürüler. Uzi bizde olay etigem. İn iste kalanları barbir ul bizden solun konsertine şolik maturam. Eyi, birinci tapkır Ufa tamaşaçısına türlü rayon üzeklerinde özümüzden sonu konsertimizini təqdim edip qaradıq. Bu bizim için de zor sınav oldu çünkü Selenkalar da jırlau özüne göre bir cevaplık bulsa sonu konsertte sen ümumən ikinci yoktan aşılasın. Səhnənin təmin bildik. Dürüst urunda, dürüst yönelişte iken de anladık. Şuna göre Allah birse yana yılda, yana umuşlar, zor urlar bilen, mina şu şimdi zor planlar bilen kirip, olga tabada işlerge, hareket iterge, üserge degen ümitler de atırabız Allah birse. Sizin de bağırıksın da yana yıllar bilen. Gülsüm Hüseyinova şulay yana yıl show tantanasında özünün çıkışın Ali Yumağına bula gitti. Hem bilgimşe birinci tapkır siz bu sahnelerde Gülsüm Hanım. İyi Roza, birinci tapkır Ali min sahnede tuğan tel artistlerimle birge. Birletten, rahmet. Nişik, nişik siz icat yolunu soyladığınız Ali gine mi? Kupten nen kile mi bu sizin jırlağınız? Kupten nen kile jırlağım, no fısıtki min kup uzak yıllar tam adı bulup işledim. Sahnede alıp barışı buldum, konsertlerini alıp bardım, özümü başlap giberdim degende. No kubrak jırladım indi. Hazır indi ılı sahnede mine birinci tapkırgına. Rahmet, şakırıvızga, tağında eytem indi. Yarı. Yana yılga bizim tamaşaçılarga nindi tilekler jitkiresi gizkile?
İsenlik sağlık uzu ul zor zor baylık. İsenlikte sağlıkta yaşayıp bütün bizga de bahat, şatlık netelim gayliler ilimiz imin tanış bulsun samı glavnı. Hayırlı işlerinler, yeni aylar ve senin. Hayırlı iş Roza, hayırlı iş Tugan Tel kanalının tamaşaçılarına. Yeni aylar bile sizin bağırınızda da. Rahmet, rahmet. Elinar, biliyorum ki yine sen Aligi başkarkan şerim o senin etiğini kedir, şulay mı? Aligi'nin başka avtarını kabıldı mı? Elbette, Reis Kananov köyü icat etken şerimde hem sözleri Leli Mannanova. Ajırlarını söyleyen de sen her şeye ihtibar etsin, Elinar. Ну беренчеден инде көбесенче күйүн ошаткам, и соңунан инде сөздөрүн тыңдап, сөздөрүнө да ихтибар итем, и шунун менен инде жүрөккө ятса, балам да жырлайм. А мен атиң Раиса бу ниндидер үзе мен бу жырны айдалы улым сен башкарып кара эле деп. Я болмаса гымман сенге нинди кеңештер, таңкыттар берем ул? Таңкытта сөздөр ишкенин бар ма анардан? Албетте бар, но инде Şundan etkende ul jırlarını yonga jırları icat etkeş, kilip şıkkayş, ol mina jibere olanı, internet oşa bitindeyim. Hem minalarını en birinci itip minimde tanıyım. Ol yonga jırlarını, ol mina jibere, belki birisine biri jiberesin de birer artistka tanılgan miş, onda indi şol tege farsat bilen faydalanıp, Üzüme uşatkan jırını üzüme kaldırır, meyten matsa mi üzüm jırlayıp. Hay, mende üzüme kaldırıp, uşlaytıp, tarışa mende jırlarga. Demek, Linar Hanановтан kalgan jırlarına başka artistlerga kite. Uşu, erkeğim şey gayl de, razı. Бүгүнгү биздин Яштар сарайында отурган тамашачылар, мен өзүм шахсан. Бизди түшүрүп туруучу оператор жигитибиз да Халида апанын үзүнөгүнө хас болгон шифалы, дааалы, якты ихлас энергетикасын туйду. Хам мен үлим бу бизге шулай Кудайдын бир зур бөлөгү деп Халида апа жаңы айылдын башында сиздин менен алмаган бит карасын бегенди. Бүгүн эмне сиз берем шадекс халыкка? Карамастан инде бит инде 31-инден бирле ял ителер. Отмечайтылар бит инде шулай бит. Ормагандар да бийип-бийип карайлар бит эле. Димек догаларыбыз бар жеткен. Бир урун калмаган. Мында эшлеүчүлөр айтылар, изледик бир урун таба алмадык дилер. Мине барса да шул мегенеси инде. Хам инде кар вакыттагыша Халида апа балкып турасыз. Ялтырап турасыз. Мен бүгүн Дубайдан алып келген идим. Шуну инде Дубайда көрүп мен айтам, мен жок эле Меккеде бул кулметни алдым. Хажыны өткөн вакытта. Мен ошол кулметни көрдүм да, мен айтам, сахнага бит мен очуп тура турган сахнага бийге бет болур бит инде. Мусулман кулмеги бүгүн биринчи тапкыр кидим халкыма. Инде мен шундай тилектер тилеп, шундай дуалар окуп, Аллах тилем каршында мен биринчи кабат шундай кулмек менен чыгып, ихлас көңүлүмдөн шундай тилектерим да кабылдардан болсун иде. Тынычлык жергесине келсин иде. Мен һәр бер йортта балаларның килү тавышы гына булсын иде. Шатлыклы килүләр генә булсын иде. Кайгы күз яшьләре кермәсен иде. Җир йөзенә тынычлык, күк йөзләребез аяз булсын иде. Шул сугышлар юкка чыксын иде. Аллаһ теләмне шуны сорап дуаларда, я Раббим Аллаһ теләм шундый шатлыкны, шундый бәхетне күргән насыйп итсен. Азизов. Яңа гына үзен чыгышын тамалады. Хатта кеше шәк бәйләмнәрдә бүләк итләр аңа. Яраттылар сине. Әйе, яраттылар, әйе, яраттылар. Матрис әскә гөлмәһе алып чыкты. Сынап та бүгенге концерт менә минең дә икенче бүлектә сыгы шиһамда бүтән концертны карап үттем. Бүген концерт миңа ни оксаны халык әле
bayram sabitinde, yangı yıl bayramı şakırayında. Mine nekte, mine ışı yılda, kuyan yılında bugün güley matur itip yaşayanlarını bizim halkımız, bizim millettaşlarımız hem de indi ilibizde tınıslık bulunun. Roza, şunu tüleyim min. Amin, amin, şulay bulsun İskender. Sen her vakit şunday oralaşışansın, aymen şunday rahat itip, jengel itip oralaşasın kişiler bilen. Gümümün, tırmışta konfliktka eş kiresin mi? Konfliktka min kirip gün alam da, sığıp da gidem. Nerse işin bula ol kubesinçe ol konfliktler? Nindi sıfatların sana buna kumauşalı? Konfliktler bar deyip etirgele belki dürüstürek tügüldür. Min indi bik pozitif kişi. No, bula şunday meller tırmışta. Mina bir indi sengat kişileri şul teklim emosionalne kişiler de beydeyik. Mina min bir sepsi kulübiyat talaşını kur hemen ilay turgan kişi. Ya ki birey kubelek ulubiyat alamına şokura indi bir bik sundayın hisli kişiler bedeyi şokura indi min turmuştan sengatten, yırdan, mundan, tamaşasılardan güz, dert alıp yaşayayım. Şokura indi Xuday Teala bizge birgen iken nindidir talant da olsun. Biz indi bunu tükmeyinse, sesmeyinse, ödü bizden yaratkan tamaşasıları bizge, Respublika bizge yetkirge deyiş bizdir de bileyim. Бик келишем, рахмат сиңа, Искандер Газизов. Туған тел чемпион. Яңа ел шоуы 2023 шоулап дүрлеп, дусларым. Дәвам итә, күпме алқышылар, күпме матур хисселәр, күпме матур җырлар бүген яңгырады, дусларым. Туған тел телеканалы һәр вакыттагыча сезгә җиренә җиткереп, бары тек сыйфатлы проектлар гына бүләк итә. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Хәерле кич, хөрмәтле Уфа. Хәерле еллар булсын. Вакытта шатлыкта очрашырга насыйп булсын. Киттек. Рәхмәтлемен һәр бер көнгә, һәр бер көнгә. Яңа көн, яңа сулаш. Сәлем юллар кешем барга, кешем барга. Яратам сине тормыш. Иса абый. Кызлар кышкыра. Кызлар, кызлар кышкыра, егетләр сызгыра. Тамашачының җибәрәсе килмей, иш тапыр чакырып чыгардылар. Иса абый, яңа еллар белән сезнең хәлләрегез ничек? Аллага шөкер, әйбәт, сезне дә яңа еллар белән хәерле еллар булсын. Шулай булсын. Бу хатлык, бу хатлык алкышлар үзегез дә көтмәгән идегез бугай. Әйе, шул алай дип уйламаган идем. Сыңгы җырымның исеме. Шул шулай дип атала. Менә шул җырыгызның исеменә дә нык тукталасы килә, алай дип уйламаган идем. Ә сезнең тормышта менә сез алай дип уйламаган хәлләр еш буламы? Әле гөл сезнең шәгенә булып торамы күбесенчә? Ул минем шәгенә, безнең шәгенә тормыш бармы инде? Аның башка юнәлешләре дә бар. Аннан соң Аллаһ Таала ничек үзенчә хәлидә дигән кебек. Сезнең шәп бармаганда инсаф нинди кемгә таяна нәрсә эшли икән? Ничек? Әгәр дә сезнең менә сезнең эшегез сез уйлаганча барып чыкмады ди, сез шул вакытта ни эшлисез? Кабынып китәсезме? Берәр кешегә киңәш сорап барасызмы? Нәрсә эшлисез? Кабынып китеп әллә ни файда юк. Әкрен генә яңадан тотынып, җиренә җиткереп эшләргә кирәк. Һәм килеп чыга, Аллаһка шөкер. Күп эшләр барыбер мин дигәнчә, без дигәнчә эшләнелә, әйбәт кенә бара. Хакыгыз буенча сез Исаф абый ниндирәк кеше? Иш сүз белән атмосфералагыз әле? Ну мин тыныч кына дип әйтер идем. Тыныч. Аннан соң тагы нәрсә инде. Бик тыйнак сез. Тыйнак түгел мине. Тыйнак дип әйтмәс идем. Юк. Бу теге сәхнәдә генә сез тыйнак мине. Бик үк тыйнак бар инде, бар. Кирияклары да бераз гына. Бик тәрбие әле дирим. Менә мин ошам инде хәзер бөтен Исафның безнең җырчыбызның сыйфатларын. Тәрбие биргәннәр әтиәнидән Аллаһка шөкер ул яктан бик начар түгел. Менә шундый инде ул. Тыйнак кына, тыныч кына үзен шундый артык мактарга куркып кына инде Исаф абый. Без шундыйрак поколение без бит инде ни. Ничек дип әйтим, октябрь, пионер балалары, комсомол. Сезне без яңа еллар белән котлап, киләсе елларыбызда да сезгә уңышлар телибез. Киләсе елларда эшегез хәерле булсын. Бар тик йөзләребездә елмаю булып, матур җырлар аша исән-сау күрешергә насыйп булсын. Амин, без сезне көтеп калабыз. Рәхмәт.
gülmek tuza mahabbet la qali qamrga bir lemir his ka tu ya belma hiçte yarattı olsun yürekte sürülmesin uşa soğunmasın kuşa Алыға барған мәлі дәді. Құрметті тамашашылар, сіздің қошығызда. Шолай біздің яратқан жершіміз Татарстан Республикасының халық артисті Резида апа Шарафиева өзінің һәр вақыттағыша затлы, матур, зауықлы киімдері білен. Яңа айылар білен сізді, Резида апа. Яңа айылар білен, құтлайсым келесізіне, ғымымен тамашашыларыны иллерімізді иминлік болып, шушындай матур ұшырашулар көбірек болсын еді. Менен шик рахат, ұшыраштык, көрүштүк, сүйлөштүк айырыш алмайбыз бир-бирибизден. Оролашуучуна да бик көп энергия күч бере бизге шулай бит. Бик көп күч бере һәм энергия бере биз мындан сизден күч дәрт алып кайтып китебез. Инде яңадан эшләргә, яңадан иҗат итәргә күч белән, дәрт белән кайтабыз сездән. Рәхмәт, рәхмәт сезгә безне шулай кабул иткәнегез өчен. Очрашу, аралашу дигәннән, Резида ханым, үзегез менә үйгезгә кунакларны еш чакырасызмы? Мин кунаклар яратам, гомумән бүләкләр бирергә яратам. Инде менә бу яңа елга килгәндә, яңа елны озату кичәсе миндә була. Әй, миндә дип инде менә көндез утыра башлыйбыз без. Яңа ел җиткәнче бездә, анда инде минем туган тумаша, дус еш килә инде. Дус кызларым килә. Әй, бүтән без бергә җыйналышып, утырып, без инде елны озатабыз матур гына рәхмәтләр әйтеп, һәм инде яңа елга аяк басканда инде кунакка барабыз. Туганнарга. Ә бүләкләрне сайлаганда, сез нәрсәсенә басым ясап сайлыйсыз бүләкләрне? Кешенең тиге зауыгынамы, нәрсә белән мауыгына карапмы? Әллә инде тиге үзегезнең күңелегезгә нәрсә ошы шуны алып бергә яратасызмы? Белесезме, мин кирәкле әйбер аларга яратам. Гомумән, кирәк түгел әйбер аларга яратмыйм. Кирәк әйбер. Менә нәрсә мин үземә, мәсәлән, үземә нәрсә кирәгерәк, ул мәсәлән, ул дус кызыма да ул кирәгерәк. Беләсең ич инде, хатын-кыз бер-береңә нәрсә кирәген беләсең, шуңа файдалы әйбер булсын дим. Юк бар әйбер аларга тырышмыйм. Резида Шарафиеваның үз-үзенә иң бүләк иткән, иң яхшы кыйммәтле бүләге нәрсә икән? Узган елда. Гомумән мин үземнән бер кашан да акча жәлләмим. Әй, булай әйтәм. Юк, мин жәлләмим. Менә кая барсам да мин үземә генә әйбер алам. Мин әле менә үземә. Кызга да әле мин, алар хәзер бит инде бала чага, минем кызым Зөләйха 10-нчы класста. Ул хәзер безнең белән безнең кебек киенми, безнең мин сайлаган әйберне кими шуңа күрә мин үземне яратам, мин үземә генә алам. Нәрсә алсам да. Һәр вакыт менә 10-нчы сыйныфта укыган кызы булуына карамастан, гәүдәгездә һәр вакыт зифа булды. Ризда апа, серләре, генетикамы бу, дөрес туклануымы бу, дөрес яшәүме? Беләсезме, мин генетикасы да бардыр инде аның әйме. Аннан соң мин менә дөрес туклану дип әйтәсем килә, тырышам инде дөрес тукланырга. Аннары зарядкалар ясарга яратам, төрле күнегүләр, төрле җирләргә. Шуңа күрә, юк, ул бит ин хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Ул һәр вакыт хәрәкәттә булырга тиеш кеше. Ул тиге утыра башласаң, һәр вакыт менә һәр вакыт хәрәкәттә. Утырып торган юк. Машина йөрткәндә утырабыз да, яткан йоклаганда ятып торабыз. Шул ашаганда утырып ашыйбыз. Шул гына, бүтән утыру юк. Чынлап та, мен қолса сіз шундай тұрмышта да һәр вакыт җитез, әйме планнар белән эшлисез, гүл хәрәкәттә, гүл шундай. Абламы менә Жизе килмәгән көннәр буламы Риза Шарафиеваның тормышында? Менә ел гына әйтәсе килә. Андый хәлләр... Русча әйткәндә день тюленя дип тә әйтәләр әле аны. Юк, андый хәлнең гомумән булганы юк. Үрмәләп булса да эшлисе. Менә шулай, дуслар. Бер нишләп булмый, менә шундый. Натурым шундый булгач, русча әйтмә эшли. Менә шулай, дуслар, үрмәләп булса да, хәл юк, энергия юк икәнне тыйган чакларда да, Резида Шарафиевнан алтын кеңәшләр, үрмәләп булса да эшләргә тырышыйк. Ашылып китәсең аннар әкрен генә. Сез менә өйдә музыка куеп, бүген мен биергә яратыр торган шундый гадәтләрегез бармы? Сез беләсезме, бию менә бик ул шулай ук бит уңай. Без биюгә йөрибез үзебез. Тиге Востокка йөрибез, шөгыльләнәбез аның белән. Ә өйдә мин булган төштә тып-тыныч
bir nindiki de yok, bir nerse de televizörde koşulmağın bir nerse yok, tınış, tınlık. Maşinada da min bir sirek koşam günü. Min tınlık yaratam, işleptir. Nindi hallerinde. Demek şimdi siz özünüz kimlerinin jırlarını tınlap, yaşarga yaratasız degen sorauğa sizin cevap? Tınışlık yaratam. Totar Başkot Estradısı jırşılarının mına işatları bəsiz gümü mən kızıksın mısınız? Kızıksınam, şap kızıksınmazsa kızıksınam. Jırlarım da bilem, kızıksınam da, yuratkan jırçılarım da var. Bu indi bu, prosto tege uzim güne bulganda, ez güne tınlık tak olayım dim. Bılay bütün düşünde bilem, kızıksınam da, yurattam da, yuratkan artistlerim de kub. Rahmet, rahmet. Min sizin bu tege tınlıkla yuratam degen sözügez ben bik kilişem Rizda Hanım. Çünkü tege kumulge indir tınışlık olu, kumulge tuğulandırıp jiberir için şınap da tınlık olu kub vaqıtta bik zor yerdem. Sen Rüsten bilesin mi, ne işin kışka kanikul kıska, ejeyge kanikul uzun? Şınlıkta da ne işin? Çünkü fizik zakonu boyunca, jılıda eybir uzun oya, salkında kıskara. Bek ihtibarlısın iken sen ilgi. Hürmetli tamaşaçılar, bugün bizim Yana Yıl Show 2023 tamaşasının alıştırgısı salıp barışıları Rüstem Hasanov, İlgiz Gülfanov. Hayırlı kişiler, yılmayıp duralar, bitanlar. Hayırlı kişiler, hürmetli tamaşaçılar. Hayırlı kiş. Нишек сизге менә йигитләр шундый сорау бирәсем килә. Ял көннәрендә уздырылган тамашаларның уздыруы айрыламы эш көннәрендәге булган концертларны алып баруга караганда? Аллага шөкер, күренеп тора халыкның дәррәү килеп, күңелле ялларны, күңелле бергә безнең белән матур итеп артистлар белән үткәргәннәрен без бик шатбыз алар белән күрешүгә. Яллар күңелле, матур дәвам итә, каникуллар шулай үтергә тиеш инде. Мен дә теге 1-2 сүз әйтәм, бу теге яңа елларда телевизор бик күп каралды бит. Менә беренче каналны ашасын барда яхшы дип сөйләр. Россия 24-нче ашасында гел яңалык, СТСны ашасын гел реклама, теге ТВ-3-ны ашасын гел инапланы итәннәр, ә Туган тел каналын ашасын прям рәхәт инде. Шуңа Туган тел каналы шакыра, сразу жүгереп килеп җитәбез инде. Рәхмәт инде, егетләр, рәхмәт. Традицияга әйләнде бит инде, нәкъ яңа ел шоу тантанасын сез икегез алып барасыз. Әйе, беренче Yılın birinci konsertini biz alıp arayalım. Hem şimdi küs günü sezon aşı konsertini de biz verdiler. Onun için bir güzel rahmet. Rahmet, rahmet tamaşaçılarımızga. Her konsertimizga tolu zallar bilen, koynar alkışlar bilen karşı alalar. Gelecekte, şimdi yeni yılda da Allah verirse, yakşı haberler bilen, şatlıklı haberler bilen konsertlerde aşıraşıp durga nasip olsun. Amin. Kuyan kibik jitiz buluğuz, hem kuyanlar kibik urşigiz. Yeni yıllar bilen sizni. Selam. Yeni yıllar bilen sizni. Sizni de şulay. Uyan yılı bilen sizni barışağızını, sağlık, selametlik, uzun ömürler hem tanışlık alıp gitsin bu yıllar. Amin amin şöylesin. Eli sürüp kına eğitim, onlar rahatlanıp yol eğitip kına yol yurtundan ona uçup gelip gittiler. Hayır, eli Türkiye'den kına kaydıp düştük. Bana Türkiye'den sonra hazır Antalya'ya gitmek gibi istedim. Siz gençsiz de biz şimdi yol eğitken, şimdi yaşarken. Para canıp geldik bana. Onlar şayar, onlar dostlar, onlar Tataristan'da koydadır yol yurtunda yana yıllar karşılap yürüyüşsüz, şunda yol eğitersiz bu kayım. Bizim de Tataristan Respublikası'nda yol eğitirgan şehirler bik, bik, kub, hem bir hesap. Şuna göre oyadır çit ilge kızıgıp, anda koyadır akşar emi diyetkançı, lütçü uzi bizden yaklara geliriz. Havası da ibet, urmanı da şep, hem yol eğitir şehirler de. Oralaşırga kişiler de Tatar şehir oralaşa, rekat dil vatası yok. Eyi. Uzi bizde indi Nijnikamsk şaharında sanatori profilaktori degen yerde bana ay şifalı şifahanasında bağlar bilen bağlar bilen birgelip iyi şifalanıp yatabız. Hem yeni yılda da nak 31'inde şunda qarşı aldığınız şekilde. Bu sizin qoylagızda birinci tapır şulay barığa geldim. Әлле сез шулай традицион рәвештә инде 3-нче елны шулай итәбез без. Беренче елны шулай санаторийга бардык та бик ошады. Балалар белән бергә көндез без лечениеләр дәваланабыз. Ә кич белән инде шәһәр карап йөрибез, ялкыларны, шугалакларга чыгабыз, тау шуабышны бик күңел үткәрәбез яңа еллар. Бу хатын кыз өчен бигрәк тә уңайлыдыр шулай бит, гүзәл ханым. Шул хатлы әйбәт ашаталар, ишерттәләр. Гомумән бик ошый. Рахат, рахат. Мин аны ошый. Рахат. Рахат менә көне буе массаж, су процедуралары, бассейннар бик күп инде. Бер көн кем әйтмешә менә шушы процедураларга йөри үтә дә китә.
Yatırga da vakit kalmay. 2022 yılga aylanıp qaytsaq nəsələr üçün rəhmət aytar idiniz bu uzğan yılğa? Benim için zor rahmet, bizden gailede yuvaltılar bulmadı, tuğanlar arasında, yakınlarımız arasında, benim için onun için ayrı şey rahmet. İkinciden de zor şatlığım, bizden ulu ulubuz, ulu indi 5-ci sınıfta oku, Gümümün Mektep'te de, Muzika Mektep'te anın tövgü konserti buldu, yana isimler debat alğan, profesyonel yaktan üstü tağın bir başka diğerlik. Bir köp konkurslarda katlaşıp, Grand Prix birinci oranlar yavladı. Şun senler tağın ikinci şatlığımız kişkine olubuz. Muzika mektebine kirdi. Ulda bir tüklü adımlar bilen Kuray'da oynay başladı. Hem tağın bir zor şatlığım indi özümünün noyabr ayında barlıq dünyadağı gaziz kişilerimiz enlerge bağışlanan birinci tevgü konsertim bulubuzdu. Balalarınızın umuşları bile ortaklaşıp gittiniz, değil mi? Mine onlarda şuşunday, sengat kede mekhabetine, totar tiline de mekhabetine, hem biteli mekte programmasında vakitinde onlay da bilirge, şey de bilirge. Bu arasında da ölgürüge terbiyenin işi gidip biresiz mine. Nindi sırlarınız bile ortaklaşasınız gile. Sizge korabit bütün ömüzünde balalarını şunday itip terbiyelesi gile. Bu yaklap da bulgan ölgür itip. Ol indi, gümmen alganda ol tege, biz indi anımla maktanat almayız indi. Belki kim gaydır şuay zor trip deyla. Rauştaki şe, onu ben alganda, bütün kişinde tırmışı şulaydır ol. Balan bulgaç anı bitindi, üretesin, yuğalıp kalmasına üretesin birinci ratta. Çünkü ol birer hınar bilse, onu ben alganda, ol tırmışta yuğalmayacak. Şuşu sengat mektebinde, sengatke korata anın indişi mekhabetin, onu ben alganda bizden kuşkendirin, söz de yuğansı. Min üzümden çıkıp aytalam, min ulama, mina uqırga kirgenden beri aytam etem, ulum. Eğer de garmonda, bayanda, şuşta Tatar halk oyun milli kurallar, oyun milli kurallarında oynayabilsen, min eytem sen bir kaşında joğalıp kalmayasın. Aşarına lübüy vaqta ipiyin bula. Ya bunlar ülgürü koşan, nişik ülgürüsüz degen sözgeyin, min oylayım indi en dürüsü planlaştırığa kerek bütün işine. Mine otna başına planlaştırıp koyabış, ul künnü tıgında barabız, bulay tırabız, premierkası, neyi, repetisisi, bütün nersenin künnüne planlaştırsan, borsuna da ülgürüp bula. Benimşe. Бик әфәр инде планлаштырып карагыз сездә, может сездә кеде булып чыгар. Ахымы менә максатларны язырга диләр, кагазга язырга диләр. Сезнең каяда бу нишек? Бигрәк тә яңа ел көннәрендә. Язу белән инде әнисе шөгыльләнә, үзенең теге тормышка ашмаган хыялларын холодильникка язып куеп, аннары тормышка ашырайны ул. Әй, мин яратам планны холодильникка язырга. Нәрсәләр эшләргә кирәк? Мәсәлән, каникулларда нәрсәне өлгертергә кирәк? Үйгә карата инде. Мәсәлән, гаражны җыштырырга кирәк икәннәрне язам да. Әй, яңа да язып куя да. Әй, галочкалар куя. Шуңа мин шундый сөенеп җыклап китәм инде шул галочканы хотя бы берсе туры килсә. Балаларга да шулай үйрәтәм. Менә бүлмәгезне җыштырыгыз. Бүген мәсәлән, влажная уборка. Бүген гөлләргә су сибәбез, тиге чистартабыз гөлләрне. Бүген шкафлар җыштыра торган көн, мәсәлән, бүген ишек алдын җыштырабыз. Әйе, шулай итеп планлаштырабыз да инде. Аннары инде иң мөһиме балаларны хезмәткә өйрәткәндә аларны рушайкына пашир әйтергә кирәк. Без шулай план кырабыз, мәсәлән, менә бүген субботник ясыйбыз. Бакчаны җыштыргач, аннары җыелышып шашлык пешерәбез. Мәсәлән, шулай. Я кичке нугарыбыз инде җыелышып. Тәм дүшкәләр ашап. Я берәр уен комплексына барабыз, җина улашып, алар аны бик ярата, бик ошый, ул аларга этәргеш була эшләргә. Менә дуслар, үзем дә үземә үрнәк итеп куйган гаилә Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Тагы да күп серләрне, күп киңәшләрне ишеттем. Рәхмәт сезгә, шулар белән уртаклашканыгыз өчен безнең тамашачылар белән. Без инде әйтәс теләкләребез дә бар инде. Менә Туган тел каналына шулай ук инде безнең караучыларга, телевидение караучыларга, тамашачыларга, безнең иҗатыбызны яратучыларга Zordan zor umuşlar desi kile, sağlık selametlik birinci şirette aynı Kıdayta gale şunsundan ayırmasın. Biz sizin indi üze bizden şirlarımız bilen süyündürüp durubuz. Anın için elbette in Tuğan Tilge bir zor ahmetli çünkü onlar sizin bilen bizden her vaxta kontakta tutalar. Tuğan Til kanalına, çiftekşilerine, hizmetkarlarına, her barışasına da zordan zor kileşek, matur kileşek hem zordan zor umuşlar desi kile. Tuğan Til'nin şunsu in uşağını anın konsertine gitsen, anın tamaşasına gitsen, her vaxt üstel tolar, izak bulur, hoş kalmayız birbizde. Шулай итеп, яңа ел шоу 2023 тантанасы койнар алкышлар. Берсеннән берсе популяр артистларыбызның чыгышлары белән тамамланды, дусларым. Һәр вакыттагы Туган тел телеканалы оештырган проектлар безнең тәмле, рәхәт, үзенчәлекле, халыкчан. Шуңа күрә, дусларым, без сезне киләсе 2023 елларда да шундый ямьле, җылы тамашаларыбызда көтеп калабыз. Ә инде хәзергә мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең һәммәгезгә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иминлек теләп сау булашам. Үз үзегезне, якыннарыгызны саклагыз һәм күңелләрегездә сезнең һәр вакыт яшәргә дәрт, көч һәм энергия тантана итсен. Сезне яратып, хөрмәт итеп, Роза Хәйруллина.